Рәхмәт инде сезгә. Акча да алмадыгыз. Хәерле юллар. Рәхмәт. Апа! Кайттыңмы, апа? Сәлам! Сәлам, кызый! Хәлләр? Нәрсәләр алып кайттың шул хәтле? Эй, күптән кайтканым юк, шуңа оптом алып кайттым. Тукта, тукта, авыр ул, авыр. Нормально әле күтәрәм мин аны. Ходаем. Соң күп бит бу. Әйдә, бер дә күп түгел, нормально. Эй, эй, җаным, эй, җаным. Яңа коймалар да куеп җибәргәннәр, э? Молодцы. Соң бит инде. Молодцы. Тырышабыз. Әйбәт булган, бик әйбәт булган. Тырышабыз. Бик әйбәт булган. Өйдә дә шактый әйберләр алгансыздыр әле, әйеме? Сезгә кайткан саен яңалык, яңа әйберләр алып кына торасыз, ә? Молодцы. Илдар тырыша инде, Илдар. Молодец, Илдар. Уңган, булган. Бәхетеңне сизәсеңме соң инде, я? Җизниләр нишләп кайтмады соң Ришат белән? Шабашкада. Әйдә йөрсеннәр. Ришат та әзрәк эшкә өйрәнер. Аннары соң әнә укырга керәсе бар, акча җыярга кирәк. Кыз кая соң, кыз? Бакчада. Сагындым үзен. Сагындым. Үзен кочаклап, кочаклап, битеннән чупырдатып, чупырдатып үбәм әле, Аллаһы боерса. Үптерсә. Соңгы араларда бик деловой булды шул. Ничава, алма апасына үптерер. Мин аңа подходлар беләм. Шул подходларын гына белсәң инде. Уф, разбойник үстереп ятабыз, бер дә сүземне тыңламый. Мөмкин булса, стенага менәр иде, менә алмый. Кемгә ошап шундый булгандыр, белмим. Куркма инде анасына. Миңамы? Юк, мин аның хәтле булмаганмындыр. Синме? Син, җанкисәккәем, моннан да хуже идең. Ыштансыз, күлмәксез урам буйлап чабып китәең. Һич тотып булмый иде үзеңне. Капка төбендә күлмәгең кала иде. Солтания апа капка төбендә ыштаның. Эй, үзеңә ошаган инде, үзеңә, Аллага шөкер. Зөһрә! Зөһрә! Әү, Габдрахман абый. Алай. Абый дип әйтмә инде. Ничек дип әйтим соң, Габдрахман абый? Просто Габдрахман. Оялам мин, просто Габдрахман абый. Кеше алдында көпә-көндез сөйләшеп тору оят бит. Оның нәрсәсе оят инде? Ә бәлки мин эш буенча килгәнмендер. Сез бит көн саен диярлек киләсез. Алай картайтып миңа сез дип әйтмә инде. Пожалуйста. Әйдәгез ашап эчеп утырыгыз әле. Эй, борчылма, Солтания, барсы да алда, ашыйбыз да, эчәбез Әйдәгез, дә. әйдә, ашагыз, Алланың ашагыз. рәхмәте Сезгә яусын, куйган Аллага карап шөкер, утырырга дип Аллага куймады ул. шөкер. Әйе. Тәмле, тәмле. Кара әле, кара әле, Мөнирә. Ничекләр итеп шул үзбәк кешесенә кияүгә чыгарга булдың соң син, ә? Соң син Чиләбегә торып чыгарырга киткән идең түгелме? Эй, дустым, дөнья бит бу. Тормыш дигән нәрсә, җаныкаем, таныштыра да, кавыштыра да, аерылыштыра да икән ул. Сазлыкларны киптерергә дип Ташкенттан минем җан кисәгем Хәмзә дә килгән иде. Беренче тапкыр бер-беребезне беренче күрүгә үк гашыйк булдык. Бәсең килсә, имә. Ул минем күзләремә тутырып карап, Ташкентлардан алтын сәгать сатып алдым, яр, яр. Көн дә иркәм, күрешергә бер сәбәп тап, яр, яр, дип җырлап та җибәрде. Э, син, син. Ә мин, ә мин дә ялындырып тормадым инде, күзләренә карап. Син кайда идең, кайларда йөрдең, ничек мин сине күрмәдем икән? Дип җырлап та җибәрдем. Әйе. Ай, вай, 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 вай. Син кайда идең? Син бит дөньяда бер генә икәнсең. Ай, мин сине бер күрүгә үк гашыйк булдым. Без гомер-гомергә бергә булырга тиеш. Әйдә, мин сине Ташкентка алып китәм дип, кулларымны сорады. Ә син нишләдең инде? Ә нишлим инде? Алай мин дә бик ялындырып тормадым инде. Шуннан шул Үзбәкстанга китеп бардык. Все-таки Илдар молодец. Молодец! Уңган, булган. Ярый әле бәхетеңә туры килде. Балага да исем нинди кушкан бит, ә? Принцессалар исеме. Ясминә Илдаровна. Звучитмы? Звучит. Үзе кайчан кайтасың? Э, бүгенме соң, иртәгәме? Товарны машинага төяп бетергәч, шалтыратыр әле. Ярар, ярар. Димәк, барысы да яхшы, Аллага шөкер. Үзеңнең хәлләрең ничек соң? Ничава, ярый. Ничек инде ничава? Эй, гомер буе саран телле булдың инде син, ә? Агач тел. Үзегез исән-сау, балагыз сау-сәламәт, акыллы, әйбәт. Әнә бит, өйгә яңа әйберләр алып кына торасыз, ә? Яңа машинагыз бар. Киергә киемең, ашарга ризыгың бар, Аллага шөкер. Эй, апа! Тукта, тукта, кызый. Что-то син миңа бер дә ошамыйсың бит әле. Берәр хәл булмагандыр бит? Юк, бер нәрсә дә булмады. Син миңа әкият сөйләмә, яме? Мин сине беләм. Я? Нәрсә булды? Тугыз бала таптым, Аллага шөкер, кызлар белсәгез име. Алланың биргәненә шөкер, бер биргәнгә бирә бит ул Аллаһы Тәгалә. Бирә, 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 Шуның менә име иң олысы укытучы. Икенчесе име врач, өченчесе шагыйрь, дүртенчесе инженер. Ой, гомумән җыеп әйткәндә, бөтенесе дә акчалы эштә эшлиләр. Бирсен инде Ходай, бирсен. Бирә, бирә, Аллага шөкер. Ә менә төпчегем артист җырчы. Сез аның менә җырлаганын ишетсәгез, әйеме? Аның моңына изереп бер җыгылыр идегез. Икебезнең моңыбыз бергә кушылгач шулай була торгандыр инде ул. Шулайдыр инде ул, шулайдыр. Гомер буе моңлы булдың инде прәме. Аллага шөкер. Бәхеттә, шатлыкта, исәнлектә, саулыкта үтсен гомер. Туктале, туктале, нишләп син моны үзбәк җыры дип җырлап утырасың соң? Бу бит безнең татар халык җыры. Әйме, Солтания? Шулай шул, татар халык җыры бу. Әнекәем. Үзбәкнеке түгел. Каян беләсез сез бу җырны? Менә инде, белмәскә. Әйе. Белмәскә. Гөлнәфис, бу җырны бит көн саен радиодан җырлап торалар, әйме? Телевизордан күрсәтеп торалар, белмәскә. Җә, җә, Мөнирә. Шуннан нәрсә булды инде? Әй, ни, шуннан шул име. Тугыз бала бар дип тормадым име. Эшләдем. Соң безнең татар хатын-кызлары эшләмичә түзәмени соң инде ул эшне яратабыз бит име. Менә Чырсу базары бар безнең зур базар. Шунда торговка булып эшләдем. Нәкъ үзе. Белсәгез, менә базарда име мине бер танымаган кеше юк иде. Мөнирә, Мөнирә, ой, Мөнирә дип бөтенесе миңа миңа шаккатып җырлап торалар иде инде алай. Шулай инде. Эй, кызлар, җаныйларым, туктагыз әле, минем сезгә дигән бүләкләрем бар бит. Үзең әйтмешли, барсы да яхшы. Барсы да бар. Ирем, өем, балам. Тик күңелгә нәрсәдер җитми. Күңелем нәрсәдер таләп итә. Беләм мин. Беләм күңелең нәрсә таләп иткәнен. Уклау җитми сиңа. Җүләр дивана. Эй, апа! Эй, кырыкка җитәсең, ә? Акылың хаман юк. Нәрсә, арт саныңа маҗаралар эзлисеңме, ә? Зрә әйттем, әйтмәскә иде. Менә әйтмәм мин сиңа, әйтмәм! Юк. Монда что-то не то. Карагыз әле, карагыз әле. Җаным Солтания. Ай, бигрәкләр дә матур. Эй, Мөнирә, рәхмәт җавабы миңадыр инде бу ием. Эй, туганым, синең күзләрең яшь чакта зәп-зәңгәр иде, менә сиңа булсын әле, менә булсын, яме. Энекәйләрем, Солтания. Әле моның белән генә бетмәде, тагын бар Ай, әле. күзеңә килешә, ай, килешә. Туганым. Бигрәк инде, бигрәк затлы, бигрәк. Менә туганыкаем Таталия рәхәтләнеп. Эй, рәхмәт монсы да Әйе. әйеме. Әйе, хәзер. Берсеннән берсе затлы, Эй, берсеннән рәхмәт инде, берсе. Алланың рәхмәте Матур яусын. бүләкләр бит болар, асыл Бигрәк бүләкләр матур. бит болар. Дускаем, менә миннән сиңа бик матур бүләк. Әнекәйләрем. Үзбәк, үзбәк, Әнекәйләрем. үзбәк күлмәге бу, үзбәк күлмәге. Абау җаным. Әстәгъфирулла. Ник, нәрсә булды? Абау, Солтания. Бу бит СССР заманында калган үзе киеп орган. Череп беткән күлмәк түгелме соң бу? Ярар иде, үзе эштә күрмәсен. Рәхмәт дигәндә алда куй. Эй, соң минем үземнең дә 30-40 ел элек алган әйберләрем ята сандык төбендә. Шулайдыр да. Соң моның ише генәмени соң инде алар? Креп дишен дисеңме, ефәк дисеңме, бархыт, памбархыт, драп. Бигрәк бай икәнсең. Юк инде, җаным, юк инде, юк инде. Гомеремдә дә кеше төсле затлы асыл бүләкләр алганым булмады инде минем, юк инде. Менә, менә син. Һәр вакытта да сиңа затлы асыл бүләкләрне яудырып кына торалар. Соң бит ул минем кардәшем. Миңа инде туган итеп алып кайткан. Әйе, ярар, ошамаса аны сеңелең Заримага бирерсең. Зарима. Зарима. Зарима моның ишеләргә калганмы ул? Ни? Ник? Балалары Зариманы яратып, иркәләп кенә торалар, җаныкаем. Әйе. Дурка шуба, чернобурка шапка. Кытай итеге бүләк иттеләр. Заримага бит җаным. беләсең килсә. Беләсең килсә, шул байлыкка кызыгып китте дә инде ул. Менә хәзер ни татарча, ни урысча бер нәрсә дә белмәячәк ул. Әйе, ана Кытай җырын җырлап йөрер инде хәзер. Белмим мин, белмим. Кайтка җырлатып карарбыз, ничек җырлар, белмим ансын. Фәйрүзә! О! Кем кайткан? Сәлам, сәлам, кунак бар икән, кунаклар бар икән. Сәмсез. Кайттым әле менә. Бик әйбәт. Хәлләрегезне белеп китим дидем. Бик әйбәт. Аннан соң племяшкамны да сагындым. Бик әйбәт, бик әйбәт. Сездәй кунакларга без бик шатбыз. Рәхмәт. Фәйрүзә каясың? Фәйрүзә! Эштә, эштә, хәзер кайтып җитә. Үзеңнең хәлләрең ничек, Илдар? Әйбәт. Әйбәтме? Искиткеч. Аллага шөкер. Да? Әйе, әйе. Нәрсә, берәр нәрсә булмагандыр бит? Баҗа нигә кайтмады? Хей, безгә нәрсә булсын инде? Барысы да әйбәт, Аллага шөкер. Шабашкада йөриләр. Аннан соң баҗаңнан әзрәк ял итермен дип кайттым әле. Син үзең Фәйрүзә бала белән армыйсыңмы соң? Ничек инде арыйм ди? Ничек дисең син? Мөмкин булса күбрәк өйдә булыр идем. Шулайдыр шул, шулайдыр. Эшең куәтледер, эшең. Точно, дөрес әйтәсең. Чыннан да, соңгы арада эш күп әле. Фу. Эштә басып торабыз, әйдә. Әйдә, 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 ашатам мин сине, әйдә, әйдә. Тукта әле, кем монда кунак, синме әллә минме? Үзем сыйлыйм, утыр әле. Утыр. Чәйне сөт беләнме? Юк, юк, сөтсез генә яса. Мин нинди кунак булыйм ди инде? Мин кунак түгел. Кадерле кунак, бездә эш бүлүче юк. Кемгә туры килә шул аш пешерә, кемгә туры килә шул кадак кага. Әстәгъфирулла. Алай да буламыни әле ул? Әйе, равноправие. Әй. Әйдә, сыйла. Бездә пешергән ризыкны алдына куймасаң, кулына кашык тоттырмасаң ашый да алмыйлар. Аннан соң ипи кисеп куймасаң бөтенләй ачка да үләргә мөмкиннәр. Алтын ир инде син алайса, алтын ир. Шулай дисеңме? Шулай дим. Әти! Эй, кызым! Ни хәлләрдә? Эй, молодец! Кайттыңмы? Я ничек садикта? Әйбәт кенә ашаталармы? Әйе. Эй, молодец, молодец, кызым. Әле кем бар икән монда? О, кем кайткан икән? Кайттыңмы? Кайттым. Ашыйсыңмы? Ашыйм, кадерлем. Ашыйм да, эчәм дә. Нихәл, Зөһрәм? Ай йөзле якты йолдызым минем. Кемне күзлисең анда, минем әллә? Сәлам, Радик! Сине күзләргә кем булды ул хәтле? Син белмисеңмени әле? Мин бит синең якты йөзле түгәрәк кояшың. Синме кояш? Соң? Юк, Радик, син дүңгәләк. Нәрсә? Дүңгәләк, перекати поле. Бүген бар, иртәгә юк. Хей, туташ. Син мине бөтенләй белмисең икән бит әле. Әгәр дә син миңа име бер күз сирпеп карасаң, мин бит бүген дә бар, иртәгә дә, берсекөнгә дә. Әйе. Менә яныңда име сандугач булып сайрап кына торыр идем. Чөл, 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 чөл килеп, чәчәкле киянтәңә кунып, ә? Радик, заманнан артта калгансың бит, хәзер бит суны киянтә белән ташымыйбыз, су өйгә кергән. Ә? Кит! Кара син бу дөньяны, ә? Шуны әйтәм әле, әйтәм, дөнья шулай барса, авылда көянтәләр дә калмаячак бит. Кара син менә, никакой романтики, малай. Шул сары сандугач булып яныңда сүл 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 килеп сайрап кына торырмын җаны. Эй. Нигә шул матур кызлар шул кадәр таш бәгырьле булалар икән, ә? Мин бит сине уйлыйм һаман, Зөһрә. Менә уйламаган минутым юк. Сине уйлый-уйлый, көне төне уйлый-уйлый кибеп бетәм бит инде, Зөһрә. Нишлисең? Кибеп бетәм дим, Зөһрәкәй. Кибеп бетәм, сандугачым. Ой, синме? Соң? Ой, Радик, юк, юк. Сиңа андый куркыныч җанамый, Радик. Нәрсә булды инде бу? Сәскәләрнең нигә кирәге бар? Өзеп бирер кешең булмаса. Нәрсә соң ул күктә янган кояш? Үз кояшың балкып тормаса. Юлың уңдымы? Уңды, әнисе, уңды. Кайчан китәсең? Ник куасың да мени? Кумыйм, әйберләреңне әзерлисе бар бит. Акчаларыңны алып бетердеңме? Юк әле, тагын бер, берничә кешедән аласы калды. Нишләп соң син һаман кешегә бушка эшләп йөрисең? Соң кайчан да булса түлиләр бит алар. Кайчан? Нишләп алар сиңа акчаны бүлеп-бүлеп бирәләр? Син бит эшеңне башлагач бүлеп калдырмыйсың, эшләп бетерәсең. Кем инде бу юлы? Фәрхәт белән Дамир. Иң хәерчеләре икән. Нәрсә диләр? Түзеп тор инде, брат. Акча юк диләр. Юктыр шул. Юктыр. Испанияләрдә, Грецияләрдә ял итеп йөргәч, юктыр. Әйтмә. Оятсызлар. Үзеңдә бит. Дәшә алмавың аркасында акчаларыңны ала алмыйча интегеп йөрисең. Биргән очракта да сузып, бүлеп, газаплап бетерәләр, тиеннәргә кала. Ну неужели шушында каты итеп әйтә алмыйсың? Бугазларына басып ала алмыйм бит инде мин аны. Андыйларның бугазларына басып алырга кирәк шул, җаным. Үзең шулай ияләштереп, аздырып бетердең. Әйткән сүзләренә риза булып. Аптырыйм мин сиңа. Шуның хәтле боламык булмыйлар бит инде. Хәзер заманасы бүтән, этләр белән этләрчә. Ярый кешенең акчасы юк икән, көтәсең. Ә болар бит байларның байлары. Әле ачу китереп, үзеңне дус дип йөртәләр. Пычагыма кирәкме андый дуслар? Мин булсаммы, мин булсаммы, аларны күптән пыр туздырып китәр идем. Иманнарын өшкертер идем. Ярар, тузынма инде. Әйе. Син бит безнең әйбәт кеше, йомшак кеше. Муеныңа атландырып йөртергә яратасың. Әнисе. Соң, мин бит сиңа бүләк алып кайттым. Эй, хәзер. Менә. Рәхмәт. Акча әрәм итмәскә иде. Яраткан хатыныма акча әрәм түгел. Менә. Илдар. Мин сиңа күпме әйткәнем бар? Миңа мондый әйберләр алма дип. Кирәк булса, үзем үземә алырмын, яме? Шуны истә калдыру авыр микәнни? Сюрприз ясамакчы идем. Миңа сюрпризлар кирәкми. Эй, Алла. Әнисе. Әйтмә миңа әнисе диеп. Нәрсә дип дәшим соң? Фәйрүзә генә дип әйт. Тукта әле. Утыр әле монда. Нишлисең син? Нигә кыланасың? Нәрсә җитми сиңа? Нәрсә, тормышыңны бозмакчы буласыңмы? Илдар үзеңне ярата, баласы өчен үлеп тора. Эштән арып кайткан кешене әзрәк елмаебрак каршы алып булмыймы әллә? Җаным, нәрсә кирәк сиңа дип бер елмаеп карасаң, ул бит синең өчен мескенкәем суларны кире якка борып, тауларны күчереп куячак. Таш бәгырь. Шул кадәр нәүмизләнеп карап утырды үзеңә, бер җылы сүзеңә тилмереп. Бүләк алып кайткан булган әле үзенә. Ошамый имеш. Ошаганын үзең сатып алып киярсең, яме? Нәрсә кирәк соң сиңа? Ә? Нәрсә кирәк? Белмим, апа, белмим. Илдар әйбәт кеше. Акыллы булган, уңган куллары да алтын. Тик бөтен нәрсәгә дә риза булып яшәве, миңа җайланып яшәве дә ачу китерәме соң инде, белмим. Соң син бит минем характерымны беләсең, минем белән алай ярамый. Минем белән катырак булырга кирәк. Шулай кычкырып ташлыйм да аннан соң үкенәм. Ләкин гафу үтенергә горурлыгым бирми. Соң ир-ат, ир-ат булып калырга тиеш инде. Үз сүзен чатнатып әйтергә тиеш. Шул горурлыгың белән икәү калырсыз да әле. Җүләр син. Җүләр! Бик күп хатыннар шундый ирләр турында хыялланып яши. Ә миңа хыял белән яшәү авыр, апа. Миңа чын ир кирәк. Ә чын ир нинди була соң, я? Нинди була? Эчә, тарта торган, хатынын сугып, егып, тартып торгыза торганмы? Шундый ир кирәкме сиңа? Юк, андый кирәкми. Тик хит бер тапкыр миңа тавыш күтәрсә, бәлки миңа җиңелрәк булыр иде. Син кем? Син кем? Мин. Мин Гарипов, ә син кем? Мин, мин Нафигуллин. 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 Син нишләп йөрисең монда? Кая булырга тиешсең мин? Син давай сорауга җавап бир. Сүзне кирегә борма. Нигә монда булырга тиеш түгел соң әле мин? Монда бит бер кайда да Нафигуллин кичке уннан соң булырга тиеш түгел дигән сүз юк. Знак та юк. Ә менә сез монда бит әле. Минем эшем шул. Мин монда гына түгел, мин бөтен җирдә йөрим. Ә мин бөтен җирдә түгел, шуңа күрә монда. Кем бар анда? Шул! Шул! Зөһрә. Зөһрә. Әү, Габдрахман абый. Зөһрә. Тагын килдегезме, Габдрахман абый? Соң мин бит инде үзегез беләсез. Эш буенча. Үтерәсең син, Габдрахман абый. Бәдриева старшая, а? Исәнме, Габдрахман? Шәмсиевич. Шәмсиевич. Я тыңлыйм. Ә нишләп әле сез бу тирәдә гулять итеп йөрисез? Биш минут чамасы күзәтеп торам, сәгатьтән артык бу тирәдә йөрисез, эштә түгел. Син дә Фәйрүзә булма инде. Ул да шулай очраган саен төрттерергә генә тора. Мин бөтен авылга хуҗа. Кая барсам, шунда минем эш урыным. Так что, Илүсә ханым, күп сүз, чүп сүз, төп эшкә күчәек дигәндәй, ни йомыш? Кара әле. Да, кстати, син бит хәзер безнең авылныкы түгел, шәһәрская. Шулай булгач, э, эшкә бирәсе вакытымны сиңа сарыф итеп тыңлыйм. Только тиз, вакытым бик әз. Эй, ачу китереп теше телләнеп утырмасана, Габдрахман. Кара әле, Габдрахман. Сездә барысы да яхшымы? Бездә? Аллага шөкер, барысы да әйбәт. Күрсәткечләр буенча без районда беренче. Ә балалар, гаилә мәсьәләсе? Балалар. Ну, мин бер үзем бөтенесен дә өлгереп бетә алмыйм анысы. Ну, бик каты тырышып карасаң, анысын да эшләргә була. Ә син әйбәт тырышасыңмы, Габдрахман? Причем монда мин? Аның өчен гаиләләр бар. Но алар белән эшләргә кирәк, чаралар күрергә. Үгетләргә кирәк. Минем үз способларым бар. Мәсәлән, менә Беләм инде, беләм. Нашатырка. Төрттермә әле. Я, нәрсә иде? Башымны бутап йөрисең. Кара әле, Габдрахман. Монда сөйләп булмый. Әйдә киттек. Кая? Нәрсә? Кәнсәләр урыннан күчкән мәллә? Юк. Соң киттек. Әйдә. Әйдә. Ай Алла, кая җырыйсың бу Радик, ә? Обедка кайтып җитәм дип әйткән иде бит. Радик, Радик, кая йөрисең син, ә? Менә. Радик, нишләдең соң син? Кайда синең тракторың? Песогың кайда? Песогың кайда дип сорыйм. Трактор. А, трактор. Песок, песок кайда? Песок. Песок, а, песок. Песок. Җәмәгать, хөрмәтле авылдашлар, мин барам районга. Район складыннан песок алып кайтам. Кайсыгызга песок кирәк, язылыгыз, җәмәгать. Эй, балам, бигрәкләр дә әйбәт булыр иде. Җиләк җитте, әнә бакчада карлыганнар пешә. Баринҗы кайнатыр вакытлар җитте бит, балам. Радик, не, песокны күпмедән алып кайтасың соң? Солтания апа, кибет бәясеннән арзанрак була инде. Оптымнан аласыңмы? Оптымнан, оптымнан. Үзегез чамалагыз шунда. Сдачаларыгыз калса, балаларыгызга, оныкларыгызга Супа-суп сарып кайтырмын. Ярар, балам, ярар. Пенсия килде, уйлашырбыз да. Әстәгъфирулла. Бу бит бер нәрсә дә хәтерләми. Трактор юк. Песок та юк. Бетте. Югалткан бу акча. Югалтмаган, югалтмаган. Бөтен акчаны эчеп бетергән. Эчеп бетерерлек түгел иде ул ярты авыл акчасы. Каян аласың? Югалткандыр да кайгыдан эчеп бетергәндер. Каян аласың инде менә хәзер шул хәтле акчаны? Каян алсын? Каян алсын? Менә өен саттырабыз да түләтәбез. Эй, эчтеңме? Ә? Эчте, эчте, эчте. Юкмы инде? Ай Аллам, Радик балам, нәрсәгә дип эчәсең соң син? Эчмәсәң менә дигән җегет бит син. Менә как арак эчтең, дуңгызга әвереләсең. Писугымны бир әйдә! Бир писугымны, анда минем җиләкләрем әчеп ята! Менә ышанычлы малаегыз. Син ышанычлы дип әйттең. Аңладыңмы, Габдрахман? Аны аңладым да. Гаиләне саклап калырга кирәк, классташ. Илүсә, болай да эш муеннан, җитмәсә син башны катырып йөрисең. Уйнама әле шул башлык белән, болай да башым авырта. Менә бер эшне бетереп, уф кына диясең, икенчесе килә дә чыга. Нишлисең бит инде, Габдрахман? Начальник булгач шулайдыр шул инде. Шулай. Сиңа менә зоотехник буласың калган. Вот. Әйе. Мәшәкате дә әзрәк булган булыр иде. Ә менә сиңа гел шаяртырга гына булсын инде, әйеме? Соң башкача нәрсә дип әйтим соң инде? Аңламыйлар мине монда. Аңларга да теләмиләр. Да, керегез. Шакып утырма әле. Син нәрсә мине монда? Курчак уены уйнап йөри дип беләсезме әллә? Что син, Габдрахман? Минем өстә шулкадәр зур җаваплылык, нервный нагрузка. Ә бит миңа көнен-төнен чапкан өчен акчаны күбрәк түләмиләр. Берсе дә, Габдрахман Шәмсиевич, сез бик әйбәт эшлисез. Күпме көч түгәсез, күпме энергиягезне сарыф итәсез. Машинагыз бармы? Мәгез сезгә акча, үзегез теләгән УАЗикны сатып алыгыз дип берсе дә әйтми. Ә менә давай, давай, кирәк, кирәк дип әйтүчеләр әнә муеннан. Минем дә бит кешечә яшисем килә. Өйләнәсем килә. Чөнки беренчедән миңа хатын кирәк. Ә икенчедән күлмәк белән носкиларны жуа-жуа җаным чыга. Габдрахман. Аның өчен кер юу машиналары бар бит. Бар. Ә шушы машинага керләрне тыгарга кем кирәк? Кем? Хатын кирәк. Беттеме? Бетте. Өйлән алайса? Кайчан? Кайчан? Минем бит хәтта очрашып, чәчәк бүләк итеп, авызына авызга куеп, сөйләшергә дә вакытым юк. Кирәкмәгән эш эшләп йөрмә. Шул вакытта вакытың да табылыр. Кирәкмәгән эшне син табып йөрисең әле менә монда. Габдрахман абый! Габдрахман, Габдрахман, Габдрахман. Габдрахман абый! Габдрахман абый! Исәнме, Габдрахман абый? Ай, исәнме. Нишләп йөрисең? Йомышың бармы әллә? Юк, ни, теге. Үрдәк эзләп йөрим. Синең кош-кортларың юк бит. Минеке, минеке юк. Солтания апаныкы бар. Ага. Ни, китим әле мин, яме. Нигәдер йөрәгем дә сулкылдап тора. Йокы эләкми. Күзгә әллә ниләр күренә шунда. Ага. Ә, сау бул. Сау бул. Зөһрә. Габдрахман абый. Ага. Ага. Эх, мескенкәем. Габдрахман. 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 Тагын син, Бәдриева старшая. Кыз. Чыгыгыз! Ә? Син нәрсә, өйгә дә кайтмадыңмы әллә? Кайтырсың монда. Сезнең белән. Е, Габдрахман, нинди фикергә килдең? Так. Без монда уйлап карадык та, мин шундый фикергә килдем. Бер вариант бар. Барлыкка. Ләкин бик тә авыр булачак. Ә кемгә хәзер җиңел, Габдрахман? Хәзер, Габдрахман, бер кемгә дә җиңел түгел. Заманасы шундый. Ансы шулай. Тик бит ул әйбергә ничек менә кереп китәргә кирәк. Эй, Габдрахман! Как будто бы инде син мине белмисең, ә? Мин җанкисәккәем, минме? Мин үзем дә любой җиргә кереп китәм. Башка кешене ул җиргә кертеп җибәрәм. Син миңа әйт кенә. Туктале, син бит әле эшнең нидә икәнен белмисең. Габдрахман. Мин барысына да риза. Тик Илдар белән Фәйрүзә дә шул чарада катнашырга тиешләр. Туктале, а при чем монда син? Мин монда притом, Что Фәйрүзә минем сеңлем. Ә мин бер туган сеңлемне бәхетле итәр өчен барысын да эшлим. Тик бит аны аларга ничектер аңлатырга кирәк. Кирәкми. Үгетләргә. Кирәкми. Ничек? Үзем аңлатам, үзем үгетлим. Эй, в конце концов, идеяңны әйт инде, үзем эшлим барысын да, әйдә. Тыңла, алайса. Наша тырка? Хәзер менә болай итәбез. Анда бусы крестик белән. Ә бусы менә болай итәбез дәген. Монсы түгәрәк белән. Хәзер бу түгәрәктән шушы шушы бармагымны Гулял по Уралу Чапаев герой, Он соколом рвался с полками на бой. Гулял по Уралу Чапаев герой. Рәхмәт, Габдрахман. Миңа бүгенгә җитәр, пожалуй, Габдрахман. Шәмсиевич. Ага. Ә нишләп без? Соң башка кешеләре юк. Хәзер Габдрахманга кирәк дип эшләребезне калдырып, баланы ташлап барабыз ди. Әнә, яшьләрне алсын. Соң анда яшьләр генә түгел, сезнең шикеллеләр дә кирәк бит. Аннан соң бушка түгел, булышам диде. Э, инде аның булышуы күпме булышса да, Илдар акчаны күбрәк алып кайта. Алай димә, сеңлем. Кеше сорый икән, ярдәм итәргә кирәк. Аннан соң бөтен нәрсә дә бит акчага кырылмаган. Аның да кирәге чыгарга мөмкин. И, кирәге чыкты инде. Ә нишләп әле син Габдрахман яклы? Исеңә төшер әле. Илдар белән сине кем кавыштырды? Ә баланы кая куям мин? Мин бит отпускада. Балаңны мин карармын. Зоопаркка алып барырмын, кафега керербез. Сез дә Илдар белән икәү булырсыз, ә? Бергә булып нишләрбез икән? Сөйләшеп утырырсыз. Кайбер вакытта просто сөйләшеп утыру да файда китерә. Просто сөйләшеп утырырга ял йортына бармыйбыз бит. Белмим, белмим, нәрсәгә кирәктер ул безгә. Илдарга әйтеп карармын. Моң яңгырларын яудырып, хисләремә күмәрмен, назларымда иркәләрмен, бәхетле дә итәрмен. Аңлыйсыңмы, сизәсеңме, бу дөньяда мин барын? Әгәр тыңласаң җырымны, аңларсың мине, җаным.